Республика кон үзәгендә бүген гадәти булмаган пациентлар коронавирус белән инде авырып сауыккан депутат Айрат Фәрәхов һәм спорт министры Владимир Леонов. Теркәлгәннән соң донорлар тикшерү кабинетына уза, бармактан кан алалар. Кеше тулысынча сәламәт булырга тиеш, шул вакытта гына плазмага кан тапшырырга мөмкин. Процедура якынча 40 минутка сузыла. Гади кан тапшырудан аерыла. Кан тапшыру ул авыррак кешегә. Плазма тапшыру ул җайлырак. Һәм бөтен кызыл канның клеткалары алар кире кайтарыла. Это было достаточно давно. Коронавирус белән яз көн үк авырдым. 2 атна карантинда утырырга туры килде. Йөрәк сәламәт булгангамы, спорт белән шөгыльләнгәнгәме шактый җиңел кичердем. Син башкаларга да ярдәм итә аласың дип монда чакырдылар. Әлбәттә, мин ризалаштым. 18 яшьтән алып 55 яшькә кадәр һәркем донор була ала. Моның өчен әлбәттә ковидның җиңел яисә уртача җиңел формасы белән авырган булырга кирәк. Савыккач син үзеңне яхшы хис итсәң һәм барлык анализларда әйбәт булса, үз каныңны биреп, син 3 кешегә ярдәм итә аласың. Һәрбер донор 600 мл кан тапшырды. Бу коронавирус белән авыручы 3 пациентны дәваларга җитә. Плазманы ковидның катлаулы формасы белән авыручыларга салалар. Плазманы алганнан соң, аны бөтен инфекцияларга тикшерәбез һәм аларның титрларын билгеләр лабораториягә җибәреп, титрларын беләләр. Бу бердә 120, 160, 320 шул очракта гына ул плазма авыру кешегә булыша дигән сүз. Икенчедән, бүтән менә кайбер терелеп чыккан, коронавирустан терелгән кешеләрдә титрлар булмаска да мөмкин. Антителалар булмаска да мөмкин. Андый очраклар. Алар донор була алмый. Алар донор була. Бик күп илләр менә бу программаны волонтерлар белән бергә алып бара һәм аның файдасы күренә бүген. Хастаханәләрдә ята торган кешеләргә аларның хәле авыррак һәм аларга менә бу программа бик файдалы булырга тиеш. Инде авырып сауыккан кешеләрнең каны ярдәмендә дәвалау программасы республикада апрельдән гамәлдә. Бүгенгә Татарстанда 246 микдар плазма әзерләнгән. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.